Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, Жұмға күн вакыйгалары белән таныштырабыз. Студияда мин Адилә Бирханова. 1 октябрьдә Сорсыз Баграш авылында тарихи һәм мөһим вакыйга булды. Биредә яңа храм үз ишекләрен ачты. Бу уңайдан 1-нче илаһи литургия һәм тәре йөреше уздырылды. Ачылыш чарасыннан безнең репортаж. Сорсыз Баграш авылында хәзер ширкәү чаңы яңгыраячак. Биредә целительница Изге Ана иконасы храмы ачылды. Шул уңайдан илаһи литургияны Зей Благочинный Вячеслав Атакай үткәрде. Халык дин әһелләре бу көнне зур түземсезлек белән көтеп алдылар. Шушы авылда туган бүгенге көндә мәрхүм Семен Большаков храм булдыру тәкъдиме белән чыга. Аның хыялын бер туган апалары дәвам итә. Зинаида Ивановна, Галина Ивановна менә шулай матди ярдәм күрсәтеп, алар значит төзү ремонт эшләрен үз өстенә алдылар. Инде без авыл халкы белән менә шушы ширкәүне бүтән җиһазлар белән җиһазландыру, тәре бабайлар белән җиһазлау бөтенесен үз өстебезгә алдык. Кайчандыр әлеге таш бина остахана аннары кибет хезмәтен үтәгән. 20-30 еллап буш торгач Семен Ивановичның туганнары авыл җирлеге ярдәме Сорсыз Баграш халкының зур тырышлыгы белән иман йорты итеп булдырыла. Я был свидетелем, как этот храм, так сказать, восстанавливался, потому что как он делался, как он созидался, много было потрачено усилий, времени, средств, чтобы этот храм был сегодня сооружен. Храмда литургия үткәрелеп, дугалар кылганнан соң чара иман йорты тирәсендә тәре йөреше белән дәвам итте. Тантанада катнашканнарны әлеге мөһим вакыйга белән кутладылар. Иман йортларына сукмаклар өзелмәсен иде дигән теләкләрен ишеттерделәр. Ширкәүне торгызуга зур өлеш кертүчеләр район башлыгы һәм җирлек башлыклары рәхмәт хатларына ия булдылар. Җирлек керәшен җәмгыяте бүләкләре дә тапшырылды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә яңа билгеләнеш. Татнефтедор җәмгыятының Зей автомобиль юллары идарәсенә яңа җитәкче тәкъдим ителде. Ул Марат Руслан улы Сыраев. Шушы тармак буенча берничә югары белемгә ия. Хезмәт юлы нефть һәм газ табу операторы булып башлаган. Төрле җаваплы урыннарда эшләгән. Моңа кадәр Әлмәт шәһәрендә автотранспорт оешмасында директор вазифасын башкарган. Хәтер ул мәңгелек. 2025 елда булачак бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан шәһәр прокуратурасы хезмәткәрләре шәһәребезнең 9-нчы мәктәп территориясендә агачлар утырттылар. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада булыр. Бөек җиңү көненең истәлеге булып калсын дип прокурорлар агач утырта. Шәршә агачлары 9-нчы мәктәп тирәсенә ямыстап торачак. 2025 елда ил халкы бөек җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтәчәк. Шул хөрмәттән чаралар районда бүгеннән үк башланды. Цель данного мероприятия очевидна: передать память об этом великом дне, великом празднике для всего советского народа, о великом подвиге советского народа. И особенную значимость этот праздник, эта акция приобретает на фоне специальной военной операции. Прокуратура хезмәткәрләренә мәктәп укучылары да ярдәм итә. Алар да яшьтән үк ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләнеп үсәләр. Бу территория алдагы көннәрдә дә яшь агачлар белән тулыланачак. Һәркем үсентеләр матур булып үсеп китсен һәм тирә-якны ямьләндерсен дип теләде. Алар киләчәктә дә хөрмәтле ветераннарыбызның каһарманлыгы һәм җиңү турында искә төшереп торачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Белем бирү оешмаларында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы мөһим темаларның берсе. Район балалар бакчаларында, мәктәпләрдә яшь юл хәрәкәте инспекторлары отрядлары эшли. Алар 1000ннән артык баланы берләштерә. Шатлык балалар бакчасында отрядның яңа инспекторларын үз сафларына кабул иттеләр. Шатлык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр юл йөрү кагыйдәләрен кечкенәдән өйрәнәләр. Әзерлек төркеменә йөрүчеләрне яшь инспектор ярдәмчеләре буларак отряд сафларына кабул иттеләр. Бүгенге көндә балалар катнашында булган аварияләр саны уйланырга мәҗбүр итә, диләр тармак вәкилләре. Катастрофическая обстановка на дорогах. За 8 месяцев 23 года у нас в Татарстане ни один ребенок не пострадал за рулем технических спортивных средств. В этом году уже 2. У нас в районе 1 ребенок пострадал на питбайке.
2 пассажира, то есть и в том, и в другом случае вина только родителей. Шарада дәүләт автоинспекциясының зәй бүлеге вәкилләре, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы оешмасының район бүлеге башлыгы Вадим Иванов катнашты. Малайлар кызларга яшь юл инспекторлары исемен намус белән йөртүләрен теләп бүләкләр тапшырдылар. Балалар ант кабул иттеләр һәм яшь юл хәрәкәте инспекторлары гимнын башкардылар. Клянемся непримиримо относиться к нарушителям правил дорожного движения. Ребята, все вместе. Балаларның юлда иминлеген кайгырту максатыннан бакчада зур эш башкарыла. Бу һәр тәрбияченең бурычы. Біз шатлык балалар бакчасында юл йөрү кагыйдәләренә күп кенә эшләр алып барабыз. Балалар белән төрле шөгыльләр үткәрәбез, әңгәмәләр, әти-әниләр белән төрле консультациялар, акциялар. Районда яшь юл инспекторлары отрядына кушылучыларның саны арта бара. Алар юл хәрәкәте иминлеген саклауга үз өлешләрен кертәләр. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. 5 октябрь укытучылар көне буларак билгеләп үтелә. Район мәктәп һәм балалар бакчаларында 700-дән артык педагог балаларга белем һәм тәрбия бирә. Гомеренең күп өлешен балалар укытуга багышлаган мөгаллим турында булыр киләсе сюжетыбыз. Здравствуйте, дети. Садитесь. Икенче мәктәпнең 4-нче А сыйныфы укучылары һәр дәресне көтеп алалар. Чөнки яраткан укытучылары Резида Вәлиева дәресләрне кызыклы һәм мавыктыргыч итеп алып бара. Инде 30 елга якын ул балаларга белем һәм тәрбия бирә. Укытучы профессиясын бик яратып башкарам. Балаларны бик яратам. Бездә дәресләр күңелле һәм файдалы үтә. Бу мәктәптә мин 23 ел эшлим. Ул кичкенәдән укытучы булырга хыяллана. Максатыннан таеп булмыйча педагогия училищесына укырга керә. Резида Рауил кызының дистә еллар буе һөнәренә тугры калуы сөендерә. Ул кичкенәләрне кулларына тотып язарга да, хәреф кушып укырга да өйрәтә. Ә башлангыч сыйныфлар укытучысы булу икеләтә җаваплылык сорый. Һәр вакыт эзләнүчән, замана белән атлап эш итүче педагог балаларда да шундый сыйфатлар тәрбияләүне бурыч итеп куя. Равилне бик яратабыз, ул безгә дәресләр укыта. Үз эшенә җаны тәне белән бирелгән, һәркемгә дустана мөнәсәбәтле педагогны коллективта да хөрмәт итәләр. Белем биргән укучылары да аны яратып, үз әниләрдәй якын күрәләр. Желаю вам счастья, здоровья и чтобы у вас все получалось в жизни. Спасибо. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Спасибо, ребята. Спасибо, дорогие. Спасибо. Зәй фуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2025 елның 1-нче ярты еллыгына язылу кампаниясе башланды. 4 октябрьдән 14-нә кадәр ташламалы бәядән язылырга чакыралар. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, юлларыгыз файдалы үтсен.